Гармунчы Мидхат Әминов шәһәрдә уза торган бер генә татар чарасында калдырмыйм, халыкны ел сайын бейтеп китәм ди. Мине гармунсыз монда танымыйлар да. Гармун белән гармун ашайны таныйлар. Бүгенге бәйрәмдә Мидхат кебек гармунчылар күп булмаса да, спортны яратучылар яман шактый җыелган иде. Идел буенда атна буе дәвам иткән 30-40 градус салкыннардан соң балалар үзләренең компьютерларын, гаджетларын, өлкәннәр кырын яткан диваннарын калдырып, бүген барсы да Самар шәһәренең Чайка спорт мәйданчыгына килделәр. Бирдә өлкәннәр белән бергә балалар да һәм ата-аналар да, әби-бабайлар да бар иде. Илвир һәм Раил Миңлебаевлар да кайчандыр бу спорт бәйрәменә икәү генә йөргәннәр, хәзер балалар белән. Бары без тырышабыз килергә, чаңгыда шуырга, тимер аякларда. Безнең кичкенә балага Мәдинәгә 4 яшь, ул 3 яшьтән чаңгыда йөрибез без. Бәйрәмне оештыручы Фәхретдин Канюкаевның да төп максаты әнә шул: сәламәтлек көнен гаилә бәйрәме итү була бит. Халык аралашсын, яшьләр танышсын ди ул. Яшьләр киләләр, алар готовятся, лыжалар белән, халык сырыйлар, халыкка кирәк, татарларга кирәк бәйрәм, и бәйрәм без татарларга ясыйбыз. Без ясыйбыз, аны ясыйбыз шуның өчен, чтобы без онытмыйк ана телен, чтобы балаларыбыз монда килеп ишәнешеннәр, кушылсыннар, чтобы семьялар булсыннар, татар семьялары булсыннар. Мына без җәй көндә үткәрәбез Сабантуй. Мына бу безнең инде кышкы Сабантуй булып чыга. Монда именно зимние виды спорта үткәрәбез. Лыжные гонки, биатлон, перетягивание канатов, различные веселые старты. Ярышлар мәйданчыгында без Самар өлкәсе мөфтие Талип хәзрәт Яруллинны да очраттык. Алай гына да түгел, аның белән беләк көчендә сынаштык. Бар имамнарда бар, әлхәмдүлилләh. Чөнки аларында балалары бар, үзләре дә әле яшь кешеләребез катнашалар. Чөнки әтән бит берләштерү кирәк һәм дә инде сәламәтлекне арттыру кирәк. Оренбургтан килгән Илдус Дәүләтов мондый ярышларны төбәкләрдән дә командалар чакырып уздырырга кирәк ди. Безнең инде Әсәкәйдә, Оренбург өлкәсендә Сабантуйлар шабытта, но кыш көне булай үткәргән юк. Менә пока карап йөрим, премьерасы итеп, наверное, үзебездә шулай үткәрәбез. 8-нче тапкыр узучы сәламәтлек көнендә спортның 10дән артык төре буенча бәйгеләр оештырылган. Биредә һәркемгә үзенең сәләтенә һәм иң мөһиме көченә туры килгән ярышны сайлап алу мөмкинлеге бар. Яшь буынның да биредә булу, әтиәниләре белән, әби-бабайлары белән, балаларның монда килеп, ана телендә сөйләшүләре. Менә җырмың, татар җырмыңына бирелеп, әлеге шараларда, спорт шараларында, бәйгеләрендә катнашулары уларның күңелләрендә мәңге калачак, сакланачак. Һәм әлеге спорт шараларын уздыру да ул безнең татар оешмалары өчен дә, башка төбәкләрдәге татар оешмалары өчен дә аерым бер үрнәк булып тора. Гөрләп торган спорт мәйданчыклары янәшәсендә генә Алмаз Корбанов халыкны бушлай чәй ишерә, пылау белән сыйлый. 3 казана, туда уходит 1 на 1, 80 килограмм мяса, баранина. И морковь тоже так же, 80, лук по 10 килограмм. Гаиләсе белән чаңгы чана шуып, табигатьтә ял итәргә килүчеләр көн дәвамында тукталмады. Без авыл малайлары яшьтән бирле итекләрдә, боз төндә хоккей уйныйбыз, лыжада. Белдем дә, что шундый мероприятие йөгерә бирә килдем. Ел сайын киләбез бу мондый бәйрәмгә. Бик яхшы балалар кичкенәдән бирле шунда шуып чаңгылар белән гаилә белән килеп бергәләшеп. Менә миңа 84 яшь, әле минем чаңгым ана тегендә басып тора. О чаңга басып, миндә исә бар бер кросс, бер түгәрәк уздырга. Миңа калса бу көнне бәйрәмнән беркем дә бүләксез китмәгәндер. Оештыручылар аны мулдан өләште. Хәер, монда иң мөһиме кулга тоткан бүләк түгел, физик яктан чыныгу һәм сәламәтлекне ныгыту иде. Самар өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.